kişi yaşamaz burun kortaya. Bäxet bit ул бик күп төрле. Бүген син бәхетле булырга мөмкин. Әйтәгә үзеңне бәхетсез итеп торырга Петров бирәм. Бүгенге көндә Крешинның генә бренды түгел, ул Татарстан Республикасының бренды. Менталитетыбыз. Я даже не знаю, как это сказать. Онадан ала да туа, кола да туа. Әйтәбез бит проект башлады. Шаккаттым. Ярдәм итәргә теләүчеләр күп түгел, ә бәйрәм итәргә теләүчеләр күп. Үзем Крешин хәрәкәтенә общественник буларак түгел, журналист буларак кирип киттем. Шуңа күрә мин Крешин сүзенең беренче редакторы Ямаш Игенәнең эшен дәвам итәм дип уйлыйм. Мин үзем өчен без аның белән Чаллы шәһәр советында бергә эшләдек. Аннан соң бер-беребезне югалтып тордык. Һәм 3 елдан соң очрашкач, ул миңа әйтә, без бит проект башладык. Мин сине эзләдем, син кая югалдың? Без хәзер газет чыгарабыз. Әйдә, минем белән диде. Мин карадым да буларның эшләгән эшләрен. Шаккаттым. Минем өчен бу шундый зур сенсационный ачыш булды. Менә ул газетаның беренче, икенче соннарында чыккан әйберләр, андагы информация, андагы менә Крешиннәрнең тарихы буенча искиткеч теге ачыш булган материаллар, алар менә шул кадәр үз эченә алып кирип китте. Мин Крешин сүзенең 3нче саныннан Аноним Алов белән, Ямаш Игенәй белән шушы газетага кирип киттем. Һәм мин журналист буларак кирип киттем. Шуңа күрә Ямаш Игенәйнең эшен дәвам итәм дип саныйм. Во всяком случае, мин аның эшен дәвам иттем. 2000 елга кадәр, 18 елга кадәр. Туган еллар газетасына киткәнче. Ул вакытта бүтән Россиядә, республикада бик зур подъем булды. Чөнки менә теге железный занавес дибез бит инде ачылып, яңа информация чыга башлагач, ул кешеләргә шул кадәр нык действовать итте, теге шундый. Ул вакытта бум булды. Шуңа күрә ул вакытта Крешин хәрәкәте көчле, кеше бик актив. Менә яңа информация килеп, кешеләрнең миләрен кайнатып, аларда менә бер шундый вулкан булып атылып, шундый зур көчле хәрәкәт булды вакытта. Хәзерге вакытта андый көчле хәрәкәт юк. Беренчедән кешенең беләсе килә иде ул елларны, үзенең кем икәнен, нәрсә икәнен, каян килеп чыкканын, нинди бүгенге көндә инде кеше белә, үзенең кем икәнен, каян килеп чыкканын да белә. Андый зур кызыксыну ул уже теге элек кызыксыну иде, знание теге белү юк иде. Бүгенге көндә белү бар. Шуңа күрә халык әзрәк тынычланды. Аннан соң күп эшләр дә эшләнде. Күп хыялланган әйберләр дә чынга ашты. Шуңа күрә менә бүгенге көндә халык 90нчы еллардагы ажиотаж, андагы кебек омтылыш, андагы кебек зур күтәрелеш бүгенге көндә юк. Бүгенге көндә без әкрен-әкрен генә барабыз, теге алга барабыз, җырлап алабыз дигән кебек, шундый үзебезнең алда берсеннән-берсе задачалар куеп, әкрен генә барабыз. Менә безнең иң беренче, иң элек куелган задачалар, 90нчы елларда куелган задачалар, аларның күбесе үтәлде. Ул заманда халык та бик актив иде. Зур өметләр белән карый иде, зур шундый омтылышлар белән яши иде. Хәзер халык пассив. Шуңа күрә дә менә без әлбәттә 90нчы еллардагы кебек кайнамыйбыз хәзер. Беләсезме, менә чып-чын дөресен әйткәндә, зур чаралар уздырганда, Крешиннәр күпләп җыелганда, ниндидер зур бәйрәмнәр булганда, мин аны тоям. Анда менә андый чакта халык туплана, ничектер җыела, күтәрелеп китә, берләшә, шатлана, бәйрәм итә. Менә шундый чаралар арасында мин үзебезнең менә бу, мин аны тоймыйм. Мин бик аз тоям. Шуңа күрә менә ярдәм итәргә теләүчеләр күп түгел, ә бәйрәм итәргә теләүчеләр күп. Крешин бренды буларак, әлбәттә, мин атар идем жюридә уза торган
Петров бәйрәме. Ул инде бүгенге көндә Крешеннең генә бренды түгел, ул Татарстан Республикасының бренды. Чөнки безнең Татарстанда Петров кадәр зур халык җыя торган чаралар юк бүгенге көндә. Менә ассамблея узган ел нәтиҗәләре буенча статистик данныйлар чыгарды күптән түгел. Безнең Петров бәйрәме инде берничә ел Татарстанда уза торган бөтен халыклар бәйрәмнәре арасында беренче урында тора. Менә узган ел күрсәткечләре буенча безнең Петров бәйрәмен 60 мең кеше килгән безнең бәйрәмгә. Шуңа күрә бу бренд та, бу безнең авторитет та бүгенге көндә Крешеннәрне таныта торган республика күләмендә безнең этник бәйрәмебездә. Берләштерә торган әйберләре кунакчыллык, наивность диярем, собырлык, түземлек, юашлык. Менә ул безнең Крешеннең шундый менталитетыдыр инде. Аннан соң икенче берләштерә торган әйбер безнең Крешен хатын-кызларының активлыгы. Кая барсаң да әбиләр, кая барсаң да түтиләр, ниләр менә кайсы якка барсаң да, шул ук нагыйбәтләргә барсаң да, шул ук удмуртларга барсаң да, республикадан чыгып китсәң дә, безнең ирләр күбрәк өйдә утыра, хатын-кызлар башлап йөри, бөтен җирдә шулай. Менә шул кадәр ирләрнең терсәген туеп, ирләр янәшәсендә буласы килә, но менә шундыйрак безнең менталитетыбыз. Бәхет бит ул бик күп төрле. Бәхет ул кемдер эштән бәхетле булырга мөмкин, кемдер балаларыннан бәхетле булырга мөмкин, кемдер менә гаиләдә бәхетле булырга мөмкин. Бәхет ул үзе күп төрле, үзе менә бүген син бәхетле булырга мөмкин, иртәгә үзеңне бәхетсез итеп торырга мөмкин. Шуңа күрә ул бик переменчивый, бик күп төрле, күп кырлы сорау. Минем менә әле бүгенге көндә дә яратып эшли торган эшем бар. Минем менә горурланырлык, аның уңышлары белән горурланырлык балам бар. Менә минем янымда терәк булырлык, командам булырлык, ничә еллар буена инде менә минем белән бергә кулга-кул тотынышып эшләгән коллегаларым, командам, дусларым бар. Бүгенге көндә мин сау-сәламәт, минем торыр җирем бар, минем ашарга ризыгым бар, минем баш өстемдә түбәм бар. Менә әйткәннәр бит инде, не знаю,